Һөнәр сайлау тормышта иң җитди адым. Ул синең күңелеңә хуш килгән һәм башкаларга игелек китерә торганда булса, син дөрес юлда дигән сүз. Хәзерге заман укучылары мәктәп булсагасын атлап чыгуга зур сайлау алдында калалар. Урта һөнәри, югары белем бирүче уку йортларының иге-шиге юк кебек. Кая барырга, кайсын сайларга, аларда нинди мөмкинлекләр бар? Сорау арты сорау туып кына тора. Белемле кеше һәр тармакта да көтеп алынган белгеч. Булсын ул авыл хуҗалыгы, юл төзелеше, мәгариф, медицина өлкәсе. Чыгарылыш сыйныф укучылары белән очрашуга килгән бу кунаклар башкаларның иң дәрәҗәле олпат яшьле уку йортлары, аграр университет һәм ветеринария академиясе вәкилләре. Күз белән кабул итә торган информация бездә күбрәк тәэсир калдыра торган заманда яшибез. Уку йортлары менә шуңа күрә дә үз эшчәнлекләрен киң яктырткан фильмнары белән уртаклашты башта. Агрономический факультет является старейшим в университете. Его выпускники, придя на село, занимают самые важные места в технологической цепочке современной агрономии. 2 елдан 100 еллыгын билгеләүче аграр университетның дәрәҗәсе елдан-ел күтәрелә. Чөнки аграр өлкә Россиянең киләчәге. Һәм менә шушы 100 ел эчендә ул һәр вакыт Саба районы белән бәйләнештә торган. Ул инде специалистлар әзерләү буенча да, урманчылар әзерләү буенча да, һәм инде бүгенге көндә дә Саба районы, Саба муниципаль районы белән безнең бәйләнешләребез бар, өзелми. Ил җитәкчелегенең авыл хуҗалыгына игътибары елдан-ел арта. Россия һәм Татарстан буенча бу тармакта уңай якка реформалар да туып кына тора. Төрле яклау программалары аша бүленгән субсидияләрдә бик әһәмиятле. Уку йорты вәкилләре сүзләренә караганда 2020 елдан аграр тармакта тагын да яңа үзгәрешләр, яңалыклар көтелә. Укучылар бу очрашуларда шушы асылны да аңлап калырга тиешләр. Бу безнең аграр университет тарафыннан елда үткәрелә торган безнең профориентация буенча декада бара. Инде айдан артык без 43 муниципаль район буенча йөреп чыктык. Инде бүгенге көнгә кадәр санаулы гына районнар калды чыкмаган. Хәзер без үзебезнең университетның мөмкинлекләре, нинди юнәлешләр бар, бүгенге көндә заман таләпләренә туры килгән белгечлекләр белән таныштырабыз. Әлбәттә, бу очрашуларның, мондый чыгышларның әһәмияте бик зур. Безгә әлбәттә авыл хуҗалыгы институтына теләп киләләр, белеп киләләр, бюджет урыннары бик кызыксындыра бүгенге көндә балаларны һәм әти-әниләрне. Һәм инде алар киләчәктә үзләренең менә шушы район җирлегендә, муниципаль районнарда аларны көтеп калганнарын һәм дәүләт тарафыннан шушындый зур мөмкинлекләр алда 2020-2025 елгы программалар буенча мөмкинлекләре күп икәнлекләрендә аңлатырга тиеш без. Аграр университетта агрономия, урман хуҗалыгы факультетлары һәм инженерлар әзерләүче механизация, акча сынау белән бәйле белгечләр өчен икътисад институтлары эшләп килә. Студентларга укытуда яшәү туры буенча бөтен мөмкинлекләр тудырыла. Укырга кергәндә төрле өстенлекле программалары бар. Мәсәлән, алтын медаль ияләренә, ГТО нормативларын бик яхшы үтәүчеләргә 5 балл өстәлә. Нәкъ менә 1 балл кеше язмышын үзгәртеп куйганы шул вакытта беленә инде. Бүгенге очрашу минем өчен бик кызыклы үтте. Чөнки монда киләчәктә кайсы җиргә укырга керергә һәм инде үзенең профессияны сайларга дип уйлар өчен бик зур нигезләр булды һәм бик яхшы советлар. Аннары инде презентациялар, видеолар һәм зур кешеләрнең сөйләүләре шулай ук талчоклар бирде инде. Киләчәктә нинди сфераны сайларга дип. Ветеринария академиясе Россиядә югары белем бирүче уку йортлары арасында иң беренчеләрдән барлыкка килгән. 150 еллык тарихы дәверендә ул илгә меңләгән мал табиблары, зоотехниклар укытып тараткан. Әлеге һөнәр ияләренә сорау һәр вакыт бар һәм булачак та. Безнең Саба районында гына да күп хуҗалыклар нәкъ менә шушы белгечләргә кытлык кичерә. Вакансия гел булып тора. Бу турыда чыгыш ясаган Саба районы хуҗалыклары рәисләре дә укучыларга мөрәҗәгать итеп, бу уку йортын сайларга киңәш итте. Biz bizning studentlar күбесенчә шәһәр студентлары бик күп, авыл студентлары бик күп. Районнап карасаң, күп белгечләр үзенең районнарына кайталар. Шуңа күрә Саба студентлары бездә аз булгач, күп студентлар үз районына кайткач, Сабада ветврачлар саны аз була.
Районыбызның чыгарылыш сыйныф укучылары бүгенге очрашудан бай мәгълүмат алып таралды. Бүген яңгыраган киңәшләр аларга һөнәр сайлаганда юнәлеш бирүе бәхәссез.